Төшүрү тиркеменин килүүі иле намазынан соңғы вакытка туры килди. Мәчит оксакаллары ил көн иминлиги өчен яңа келемлер үстүндө дуга кылган. Аларны иганәчиләр ярдәме белән Төркиядән кайтартканнар. Мондый үзгәрешләргә үзе шушы мәчиттә 17 ел дәвамында имамлык вазыйфасын башкарган Нурижан ага бик шат. Хәзер мәчетләр Аллага шөкер яңартылган инде. Мәчеткә җирүчеләребез дә байтак хәзер Аллага шөкер. Инде Алдағы көндә дә шулай бергә җиргә насыйп булсын. Үзәк мәчетнең ичке ягында башка үзгәрешләр дә күзгә ташлана. Уңайлы диван, китаплар кую өчен шкаф, Мәккәдәге вакыйгаларны һәр даим күрсәтеп торучы телевизор. Мәчетнең икенче катында да яңартулар көтелә икән. Анда Рамазан аенда ифтар мәҗлесләре уздыру өчен өстәлләр куярга ниятлиләр. Руслан хәзрәт ул менә килгәчтән тотынды. Йорттагы брусчаткаларны җирделәр. Шалладан килеп кергән халыкта, Чистайдан килеп кергән халыкта топ-туры мәчетнең йөзен сыйфатын карап торалар. Шуңа күрә матур булсын иде, матур иттереп, бу бит безнең 90нчы елларда юктан бардан гына җыелган нәрсәне, тезелгән вакытта ул. Бик авыр иде, сез үзегез дә беләсездер. Шуңа күрә икенче елга зур планнары бар хәзрәтнең. Аллаһ аларга исәнлек саулык биреп, шушыны җиңеп чыгарга кирәк иде. Кардәшләребез бик тырышты, брусчатка менә биредә җәйдек инде. Мәчет имамы Руслан хәзрәт безгә зур үзгәрешләрнең берсе булган бинага керү урынын күрсәтә. Яңа тамбур, аяк киеме кую өчен киштәләр, баскычлар, ишекләр барысы да халыктан җыелган акча ярдәмендә мөмкин булган. Нурлат шәһәренең үзәк мәчете күп яңарышлар кичерде. Бу яңарышларда бөтен Нурлат халкы күбесенчә инде мәчеткә йөри торган динне яратучы дин кардәшләребез катнаштылар инде. Биредә инде әлхәмдүлилләh менә яңа тамбур ясадык. Хәзер мәчетебез иштән дә тыштан да матурайып килә. Киләчәктә дә безнең планнарыбыз бар. Тагын да матурайтырга Аллаһ теләсә, чәчәкләр дә утыртырга, асфальт җәяргә телибез инде Аллаһ теләсә. Нурлат районының мәчете бит инде ул үзәк мәчет буларак, аның фасады да матур булырга тиеш, манарасы да. Менә шунда йөри торган аксакаллар белән, мәчет халкы белән бергәләшеп, сөйләшеп, Аллаһ теләсә бер төсен сайларбыз. Һәм бу юнәлештә дә эшләребез шактый. Алда башкарыласы эшләрнең иң мөһиме бинаны үзәкләштерелгән канализация шелтәрләренә тоташтыру. Юынтык сулар системасын яңартуга барлык рөхсәт документлары алынган. Нурлатлылардан 500 мең сум тирәсе акча җыелган. Моның өчен турбалар да кайтартылган инде. Эшләрне кышка кадәр тәмамларга ниятлиләр. Гөлназ Хәсәншина, Вячеслав Харченко, Нурлат хәбәрләре.